Бу дөньяга без килгәнбез икән, юкка түгел, юкка түгелдер. Бу тормышта үз изеңне салып калырга кирәк диләр бит. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйткәнебезчә, без бу чыгарылышта Сандугачлар оясы халык гаилә фольклор ансамбле белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бу ансамбль 40 ел шулай булган икән дип уйласак, ялгышлык булыр. Ә бит барысы да Флүр һәм Рәзинә Гайны Мөхәммәтовлардан башланган. Гаилә башлыгы Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Флүр Бикмөхәммәт улы үзенең балачак елларын искә алды. Безне әни татар халык көйләрен җырлап йоклатты. Иртән гармунда уйнап уятты ди ул. Әйдәгез үзләре белән якыннан танышып аралашыйк. Күңел һәр вакыт яшь кала, әдәм баласы атлаган сукмагыннан барганда бераз гына артка борылып караган чакта диләр. Килешәсезме бу фикер белән? Күңел гел яшь инде ул, менә җырлыйбыз, уйныйбыз. Җырлыйбыз концертлар белән. Күзгегә карамасак 18дә инде. Әйтәләр бит, үзеңнең яшьлегеңне балаларда, сез инде бигрәк оныкларда күрәсез диләр. Сезнең тулы ансамбльне шутлаганда, мин ялгышмасам, 9 гаилә әһелен шутладык. Сезнең ансамбльне әйдәгез әле үзегездән башлыйк әле. Менә бит ансамбльне төзер өчен, менә тоттың да төзердем түгел бит әле ул. Гаилә ансамбле тиз генә булмый әле ул. Әле безнең үзебезнең гаилә булып ишуыбыз бар башта. Шул елларга кайтыйк әле. 71 елның 30 апрелендә без өйләнештек. Флүр баянда уйнап, мин җырлап, гаилә дуэты барлыкка килде. Аннан соң инде ирегебез туды, улыбыз. Аннан иркә туды. Ирек 2 елда 7 айда биеп кинога төште. Иркә 3 яшы тулганчы сәхнәгә чыгып җырлап, "Эй писи" дип җырлап, биеп, аларга костюмнарны үзем тигеп, шигеп, шулай шуннан барлыкка килде инде. Гаилә ансамбле. Дуэттан квартетка әйләнәсез. Әйе. Мин курайда уйныйдырым. Шуңа күрә ирек бәләкәйдән ук курайда уйнарга өйрәнде иң беренче. Иркә тоже курайда уйнап өйрәнде иң беренче, әле бәләкәй генә чагында бармаклары да җитмәде шунда курай тишеген капларга. Ну, өйрәнде, тырышты. Ул хәзер дә шул курайда да уйный кирәк икән. Димәк, син Рәзинә апаны җырлый белгәнгә сөйләдеңме ни? Белмим, мин җырлый белгәнгә сайлаганыммы, или ул мине уйный белгәнгә сайлаганмы, үзеңне белә торган. Мин Энергоспромда эшләдем. Профсоюз комитетында шушы үзешчәннәрне оештырып йөри торган кеше идем инде. Миңа Культ массовый сектор инде. Бүтән нәрсә бар, җырчылар бар, биючеләр бар, баянист юк. 69 елны бездә музыка училищесы ачылды. Шунда менә Флүр дигән җегет килде дә, мин аны баянист итеп алган идем, ул минем ирем булып чыкты. Әле димәк, сезне сөйләп алдылармы ни? Шулай булгандыр инде, үзен ашыйт. Шоқым сайын телеграм, шоқым сайын бағана, біздің яшьлек шырғызға келді мағызама. Әйді, әйді, қойы, қойы, әйді қалай бұрманға, ұрған тойлары абаға, ұрман сұр шыраға, ауыз
Резин апа Түбән Камадан яшь егет Сарман якларынан бит, әйме? Үзеңнең районы Искимен авылы. Имәннеке, искеймен әле ул. Искимен. Гаиләдә кемнәр музыкага тартым иде? Безнең мин бәләкәй чактан ук безнең әнкәй безне гармон уйнап уятадыр ие, җырлап йоклатадыр ие. Әткәй дә гармонда уйныйдыр ие, ну эштән бик ныгарып кайтадыр ие. Караватка ятып яткан килеш кенә гармон уйныйдыр, шул килеш йоклап та китәдер ие. Гармун белән. Гармон. Ну әнкәй инде менә безгә үрнәк булды инде ул миңа. Андан соң безнең авылда бик күп гармунчылар, урамда да бик күп. Кич белән чыгып утыралар, капка төбенә уйныйлар. Тегесен тыңлыйсың, мосын тыңлыйсың, минем дә чыгып уйныйсы килә башлагандыр инде шунда. Менә шуннан башланып киткән нәрсә инде. Ул вакытта башлангыч мәктәпләрдә музыка дигән әйберләр булмаган. Юк инде андый нәрсә юк. Безнең өйрәнгән җир авыл малаеның кара мунча инде. Чөнки өйдә уйныйдырым әби бар ие. Башым авырттырып бетердең инде бар чыгып кит гармонны алып дип мин баншага барып өйрәнә бирдем. Шуннан чыккан фикермен инде ул гармунда мин мунчада уйнарга өйрәндем. Әйе, шуннан чыккан инде. Дөрес ул. Кара мунчалар ук булмаса да безгә бер гармунда уйнап күрсәтәсеңме? Бик рәхәтләнеп уйныйбыз. Гаиләдә син генә түгел, әле синең туганнар да музыка белемле? Минем бөтен туганнар да уйныйлар, җырлыйлар, бийләр, энекәшләрем дә, сеңелкәшләрем дә, ике сеңелкәшем музыкаль училищеда укыдылар, мин укыган музыкаль училищеда. Но энекәш тә физкультурный техникум бетерсә дә гитара да уйныйдыр, җырларга яратадыр, уйнарга да яратадыр. Менә шулай бөтен семья белән шунда инде без. Сез бит сәхнәләрдә күп еллар шәһәр чараларын алып баручы буларак та данлыклы. 66 елдан. 66 елны әле шәһәр статусы да бирелмәгән иде Түбән Камага. Мин район буенча, мин баракта яшидер без. Район буенча агит бригада белән чыгып киттек. Мине эзләп таптылар да инде. Шуннан башланган хикмәт инде менә 80-гә җитәбез, Аллага шөкер. Яшьлек җырлый ансамблендә алып баручы булды ул, концертларны алып баручы, шунда җырлыйдыр иде, шунда биюгә дә эләгәдер, биеп тә аладыр шунда. Аннан соң ләззәт ансамблене оештырган идем мин. Анда да ул минем беренче бурычы дигәндәй концертларны алып барадыр, җырлар сайлашадыр, бергәләп әниләре кебек балаларны алар бит инде балалар барса да. Хәзер инде менә ветераннар ансамбле безнең Талир Тәнкә, анда да ул программада төзи, алып та бара, үзе җырлый да, кирәк икән бии дә.
гаилә белән, сез балалар белән, оныклар белән менә бәйрәмнәргә, гармуннар тотып, шул ук сабан туйлары булсынмы, бергәләп чыгыш ясарга чыккалыйсыз бит инде. Чыгабыз. Без 11 ел федеральный сабантуйда йөрдек. Гаилә белән, президентларны, губернаторларны каршылап, татар өендә, татар гаиләсе булып чыгыш ясап 11 ел. Булай инде без менә Рәсәй күләм, халыкара конкурсларда, гаилә ансамбльләре фестивальләрендә, конкурсларында бик күп мәртәбә булдык. Тапшырыгыз Талиянга багышлагач, сөресе килә инде. Бу Җидиара бит Талиянга түгелме соң? Каян эләкте коллекцияга бүләк иттеләр менә костюмнар турында. Минем 70 яшьлеккә менә ирек белән иркә бүләк иттеләр. Күңелегез һаван яшь икәнен беләбез. Зур-зур сәхнәләрдә гаиләгез белән, оныклар белән, әле насип булсын тагы да күбәеп, матур-матур чыгышларыгыз белән безнең телевизор караучыларны, тамашачыларны, милләттәшләребезне менә шундый моңнар белән сөендерерсез дип өметләнеп калабыз. Амин. Амин. Гайны Мөхәммәтовлар гаиләсе ансамбле республика, Бөтен Союз һәм Бөтен Россия халыкара гаилә ансамбльләре фестивальләрендә катнашып, лауреат исеменә лаек булдылар. Татарстан һәм Рәсәй буйлап чыгышлар ясап, татар халкының мәдәнияте һәм сәнгате белән тамашачыларны таныштырып баралар. 1994 елда милли җанлы оста куллы киленнәре Эльмира ансамбльгә кушыла. Аннан тора бара балалары дөньяга салып әкренләп үсә төшкәч кушыла башлыйлар. Әтисе башлаган Сандугачлар оясы халык гаилә фольклор ансамблен бүгенге көндә улы Ирек Гайны Мөхәммәтов җитәкли. Тату гаилә җәннәт түре диләр. Бу сүзләр әлеге гаиләгә дә туры килә. Чөнки алар аны 40 ел дәвамында исбатлап киләләр. Рәфәррин дип әйтәсе килә. Менә дәвәтидән башлаганның ничек оныкларга кадәр барып, әле оныкчыкларга да Гайны Мөхәммәтовлар династиясе киләчәктә дә музыкалар белән безне сөендерәчәк дип ышанасы килә. Ирек, монда бит инде синең гаиләң дип аңлыйм. Монсы иң төпчеге, аңардан алараклар минем 2 кыз, бөтенесендә музыка мәктәбен бетерергә мәҗбүр иттек дип әйтсәм була, чөнки музыкасыз теге кеше күңелсез һәм яшәүдә. Монда инде үзләре кая телиләр, шуны җырлыйлар, уйныйлар, бийләр. Шуңа күрә без инде килештек хатын белән бергә, менә Эльмир белән бергә барсында музыка мәктәбе гомумән бетерергә дип. Димәк, алар шулай музыкада сезнең белән сәхнәгә чыкканнар бар, әллә зурайгач инде әкрен генә читләштеләрме? Юк, без чыгабыз һәм инде күп кенә конкурсларда шулай зурая әйтәм бит. Бер бала тугач, менә бөтен дөнья күләмендә үткәрелгән Питерда беренче тапкыр 99 елда без лауреат исемен Татарстанга алып килдек. Татарстаннан китеп, менә шул беренче бала белән. Һәм инде икенчесе әлбәттә шулай кушылдыдан белән киттек. Һәм инде менә монсы белән дә җырыбыз. Бергәләшеп 9 кеше Сарада кушылды бит әле. Безнең Сарада бит әле хәзер җырлый.
айрым әйтәсе килә гаилә ярар гаилә. Ә менә бит килен гомумән музыка дөньясыннан түгел, ничек килеп эләктең? Мен мәктәптә кичне чагымнан ук дип әйтсәм дә инде актив инде аның ише җирләрдә катнашырга 6 класстан башлап шатлык ансамбленә йөри башладым, балалар ансамбленә. Ул Клара Баянның җитәкчелегендә, аннан соң Болгар кызы Айсултан ансамбленә йөри башладым, ул Фәйман Азиевның җитәкчелегендә. Менә шул ансамбль белән инде мен Петербургларга бардык, Эстониягә хәтлек барып җиттек. Шулай иттереп менә минем мәхәббәт туды инде шушы нигә иҗатка инде. Аннары без ирек белән шул Чаллы шәһәрендә фестивальдә мен ансамбль белән барган идем инде. Алар гаилә ансамбле белән килгәннәр инде. Шунда танышып киттек без аның белән. Димәк, әле гаиләне дәватиләр генә дәвам итүчеләр түгел, сез үзегезнең яктан да шулай зурайтырга булдыгыз. Килештек тә, очраштык та, һәм инде танышып, менә шулай тагын бер әгъзасы булды ансамбльнең. Мин Түбән Кама шәһәренең Кылгали исемендәге милли китапханәдә китапханәче булып эшлим. Мин үзем шушы ансамбльгә килеп кергәннән бирле калфаклар, камзул дисеңме, күлмәк дисеңме инде менә шуның ише үзебезнең татар халкының милли киемнәрен югалтмаска тырышып, жан талашып эшләп маташам инде. Димәк, сез Рәзинә апа белән уртак фикергә килеп, костюм эскизлары белән бергәләп шөгыльләнәсез. Менә без үзебезнең китапханәдә дә хәзер шушы изүләр, калфаклар тегү белән шөгыльләнәбез. Үзебезнең шәһәрдәге хатын-кызларыбызны да бизәргә яратабыз. Әле сез музыка белән генә түгел, әле үрнәк белән костюмнар, милли шундый бәйрәмнәрдә теге күрсәткеч бер эталон буларак та барасыз димәк. Без туры килдек, әйтәм бит, хәзер инде җырчы гына түгел, безнең костюмер да бар, һәм инде тегүче дә бар безнең гаиләдә. Шуңа күрә бөтен балаларның костюмнары бәләкәйдән үк әнием ничек теккән, шулай хәзер килен кайнана туфрагыннан диләр бит. Нәкъ шул ук менә шул балаларга костюмнар тегеп, аларга вышивкалар ясап, гел милли бизәкләрне менә Илмира үзе ясый, һәм инде хәтта кызларга да олы күлмәкләр, кызлар күлмәкләренә хәтле үзе тегеп, чигелешләрен чигеп, шулай итеп чыгара торган булды безнең Илмирабыз. 100 үрнәк гаиләләр китабына кергән гаилә дип тә. Беренче китабына, иң беренче китап чыкты. Бу конкурстан соң гаиләләр арасында конкурс булды. Иң үрнәк гаиләләрне бөтен Татарстан буенча җыйдылар. Һәм инде Минтимир Шарипович тарафыннан оештырылган конкурсы, шунда безгә иң музыкаль гаилә буларак менә шул премия бирделәр инде, һәм инде шул китапка кертеп калдырдылар безнең Татарстаныбызга. Музыкаль дигәч, бу урында онык белән Дәү әтисенең уйнаган видео язмасын карап үтәсе килә. Флеробый дәүәти буларак кына түгел, әле җитәкче буларак та сезнең белән горурлана, ләкин җитәкчелек вазифасын сиңа тапшырды дип беләм. Ул инде үзеннән үзе килеп чыга, чөнки аның хәзер эше бик күп. Ул яшенә карамастан, Аллага шөкер, репертуар бүгенге көндә менә әтием белән, әнием белән бергәләшеп репертуар өстендә эшлибез. Ул архив, ул татар җырын белә торган кеше, ул җиткезә торган кеше, бөтен нигезендә татар музыкасының нигезендә салучы дип әйтсәм дә була, безнең гаиләгә салучы. Әтиемнең белгән җырларына, белгән талантына нигезләнеп, без сайлап алабыз үзебезгә репертуарны. Ансамбльнең исеме генә ничек матур яңгырый бит. Сандугач оясы, монда җылылык та бар, моң да бар, музыка да бар. Әле ансамбльнең югары исеме турында да әйтеп бирергә кирәк. 2010 елда безгә Казаннан килеп, гомумән шулай ук зур концерт булды. Без әлбәттә инде һәр юбилей сайын концерт куябыз гаилә белән, һәм шушында килеп Казаннан безгә 10 елда халык исеме бирделәр. Шуннан соң менә 18 елдан алып инде мин ансамбльне җитәклим, чөнки әтиемнең әйтәм бит эше күп, ул Талир Тәнкә коллективын җитәкләй башлады. Сезгә иҗади уңышлар гына телисем килә. Рәхмәт.
Рәхмәт. Сандугачлар оясы сез, пар былбыллар оясы. Сездәй фидакар җаннарга җырдан һәйкәл куясы. Түбән Кама шәһәренең үз эшчән сәнгатенең башында торучыларның берсе шәхесләр Флүр һәм Рәзинә Гайны Мөхәммәтовлар гаиләсенә исәнлек, саулык кына теләп калабыз. Сандугачлар оясы халык гаилә ансамбле әле тагын озак еллар халыкны үзләренең чыгышлары белән сөендереп торсыннар. Хөрмәтле телевизор караучылар, киләсе чыгышларыбызда без Алабуга шәһәренә сәяхәт кылырбыз. Бездән аерылмагыз.